Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле Туган тел телеканалының тамашачылары. Эфирда сер итеп кенә тапшыруның чираттагы чыгарылышы һәм мин әзерләп алып баручы Роза Хәйруллина. Сез экраннар каршысында икән, димәк, озакка сузмый башлыйбыз. Бүген без сезнең белән Башкортстан концертлар залында. Татар дәүләт нур театрының алыштыргысыз актрисасы. Популяр, моңлы тавышлы Башкортстанның атказанган артисты. Күңеленә килгәндә, җәйләр кебек ягымлы һәм җылы, көзләр кебек сабыр, кышлар кебек пак, язлар кебек саф күңелле. Дамира Саитованың шәхсән язларымда моң бар дип исемләнгән концертында кунакта. Дамира Саитова тумышы белән Илеш районы Турачы авылыннан. Иҗат юлын 1998 елда Сәйяр җыр эстрада театры һәм Радик Динәхмәтов җитәкчелегендәге риваять төркемендә башлап җибәрә. Шул ук елларына Нәүрүз гүзәле конкурсында да катнаша. 1999 елда Дамира Саитова Уфа дәүләт сәнгать институтының театр факультетының театр һәм кино драма актеры бүлегенә укырга керә. 2003 елдан алып Дамира Саитова Уфа Нур Татар дәүләт театрында үзенең уйнаган рольләре, моңлы җырлары белән тамашачыларны куандыра. Гаилә хәле, тормыш иптәше музыкант, композитор Айрат Нәбиев, кызы Айсылу, улы Аскар. Дамир, әйтәле, ничек итеп әзерләндең син бу концертка? Тамашачыга нәрсә җиткерергә телисең син бүгенге үзеңнең чыгышларың белән? Программаны турында сөйләп китәле. Әлбәттә, инде без иң беренче бу концерт турында беренче сөйләшүләр башланганда, мин әйтәм, нәрсә турында мин әйтергә телим, нәрсә турында сөйләргә телим мин. Шул вакытта инде үлем яз булгач, әлбәттә, ул матурлык, нәфислек, чәчәкләр күз алдына килә бит инде. Шуннан мәхәббәт, мин әйтәм, менә без бигрәк тә гомумән бар табигать уяна бит, хисләр уяна яз. Шуңа күрә без моны мәхәббәт, сөю, наз, яз белән бәйлик дидем инде. Менә шушы хисләрне, язгы хисләрне, уянуларны, матур уйлар тамашачыга барып җиткерергә теләп инде. Шундый хисләр белән башладык. Матурлык булсын, хатын-кызның матурлыгы, нәфислеге, назлылыгы чыксын дип инде. Менә бу концертыбызның сценарий авторы Зәмирә бит инде, безнең Рәҗәпова. Ул да хатын-кыз булгач, безгә ничектер үзебезнең эчтәге хисләребезне шушы концертка китереп җиткереп салырга җиңелрәк булды дип әйтәсем килә. Казаннан да кунаклар килгәннәр. Мин уйлыйсың бит инде, менә ничек халкыбызга ничек ярарга тырыша бит инде һәр вакыт артисеме, халыкка ниндидер яңалык алып киләсе килә, кабатланмаган әйберләр чыгарасы килә. Шуннан соң кемнәрне чакырырга дип уйлаганда, әлбәттә, без иҗатташ дусларыбыз бик күп. Бик күп безнең шәп артистларыбыз. Әмма ләкин һәрберсе алар бит әле бу вакытта үзләре дә нәрсәдә ниндидер концертлар белән, гастрольләр белән йөриләр. Шуңа инде мин иң беренче чиратта шалтыратканда егетләргә, кызларга менә шул вакытта син бушма. Аларның бушлыгы да мөһим булды, бит бу вакытка. Уйлаганда, гомумән мин үзем рәсемгә килгәндә, аның иҗатын бик яратам. Күптән беләм рәсемне, бер-беребезне беләбез, әмма ләкин безнең концертларда очрашып, бигрәк тә бергә дуэт җырлаганыбыз булмады. Әмма мин инде алданрак та бер проект эшләгәндә дә аны уйлаган идем. Ничектер үземнең образыма, рәсемнең образын мин менә якын куеп күз алдым, күрәм. Шуңа җырлаганын да бик яратканга күрә, Татарстан кунагыда булырга тиештер дип аны чакырга уйладым. Һәм ул бик рәхәтләнеп риза булды, анысына ничек шатланганымны белсәгез.
Yıldızlarda Yıldız atılganda Işıraşkanlar günler tül bilen Bu dünyana bilgenimden alıp Senin varlığına beni bilen Senin varlığına meni bilen Seni koyda men şunda zahiran Yürekten izlegen yaqinam Yürekte qo'lgan yorqinam Seni koyda men şunda zahiran Hürmetli тамашачылар, сезнең каршыгызда Дамира Саитованың Казаннан килгән кунагы, Татарстанның ат казанган артисты Расим Низамов. Сез Дамира Саитова белән күптәннән дусмы, менә бүгенге аның шәхсән концертына килеп шундый матур чыгыш ясауыгыз турында сөйләп китсәгез иде. Дөресен генә әйткән вакытта артистлар арасында инде ул иҗади дуслык һәрвакыт булырга тиеш. Кем кая яшәсә дә, кем кайда иҗат итсә дә, без Казанда булсак, ул Уфада без иҗат берләштерә. Шушы иҗат дуслыгы безне һәрвакыт очраштыра, җырлар очраштыра, менә шулай итеп бер-беребезне бүгенге көндә бер-беребезгә җәгәдим. Ярдәм итик, урысча әйтсәк теге поддержать итү дигән сүз икенче дөрес матур яңгырамас. Куәтләп менә шушы концертка менә килеп чыгарга насыйп булды. Һәм әлбәттә бик шат бүген яңадан менә шушы Уфа тамашачысы белән күрешүгә, чыннан да Уфа тамашачысы минем өчен аеруча бер урынга ия тамашачы, минем яраткан тамашачыларымның берсе. А менә дуэтка килгәндә, әле шул тиклем матур моңлы дуэт башкардыгыз. Күпләргә таныш җыр бит инде ул. Бу дуэтны башкарырга кем беренче идея тәкъдим итте? Бу әлбәттә инде күп кешегә таныш җыр булса да, ләкин бу һич кенә дә үлмәс, халык тамашачы күңеленә инде җуелмас булып кирип калган җырларның берсе. Әлбәттә һәммәгез дә белә, бу Галия белән Захир дуэтын. Шуңа күрә дә башта Дамира җырласак, менә шундай матур булыр дип тәкъдимләп чыккач, әйдә мин әйтәм, каршы түгел, шулай ук менә башкарып карыйк, әзерләник тә башкарыйк, мен әйтәм, монда ни булмас. Матур гына бул, концертны бизәр генә дип, чыннан да тамашачылар аны инде алар белгән дә җыр булгач, менә шулай матур үз итеп кабул иттеләр. Үзегез Казанда шәхсән концертыгызны оештырсагыз, Дамираны кунак итеп чакырырга теләгегез бармы? Менә шушы иҗади бергәлек, иҗади дуслык булды, алга таба дәвам итәргә тиеш. Алга таба Алла берсә. Дамирага бигрәк тә Казанда күренергә кирәк тә кирәк. Шуңа күрә Казан тамашачында бергәләшеп, менә шулай итеп бергә булган концертларда бергәләшеп уздырырга, бергәләшеп җырларга язсын. Җәйләүләргә атлар кудым, таңга кадәр саклармын. Ömür boyu yarım seni dinimi de beyaklarman. Ömür boyu yarım seni, ömür boyu yarım seni dinimi de beyaklarman. Din boyunda şomur düze, yaralarımda dal biri. Sen bitmeyene bu dünyada ataşması için gerek. Din boyunda şomur düze, yaralarımda dal biri. Sen bitmeyene bu dünyada ataşması için gerek. Hürmetli тамашачылар, sizin karşınızda Башкортстанның популяр җырчысы Марат Шайбаков. Марат, хәерле кичләр. Дамира Саитованың концертында күрүебезгә без бик шатбыз һәм әлбәттә шундый сорау биреп китәсе килә сезгә. Дамира белән гомумән сезнең арада нинди мөнәсәбәтләр? Сез аны хөрмәт итеп динә концертына чыгыш ясарга килгәнсез. Нинди дуслык бәйле сезне? Дамира белән без инде электән үз дияргә була, шуңа без инде элеги яшь чакта Идрис Калимуллин белән шундый Сәйяр дигән эстрада группасы ачып җибәргән, анда инде мине дә чакырды, мин эшкә килдем, шуннан инде ул Дамираны баяндыр яшь вакытында Илештән Яркәдән кайтып алып, шуны
ушундай мотор түркүм уюштуруп жибергени биз ушунда бирге иштей башлаган эдик. Теге аранжировкалар иштетирге кирдик менде шундан бери биз бири-бирибизди билебиз. Мен аны чакырам концерттерге, ул менен концертларына чакыра. Шундай дуслашып кеттик. Күнгө катып биз мотор этип дус болуп жашайбыз. Марат Уфага келген елларның бірінші күннәреннән дип әйтсәм дә, без Сәйер эстрада театрына эшкә килдек тә, Марат та анда килде, мин дә бергә килдек. Шуннан беренче фонограммаларыбызны җитәкләшеп дисәк тә була инде. Ул вакытта Нур театрында авангардта иде, Нур театры. Шунда Саша Карташов дигән аранжировщик бит инде, әлеге дә көндә булса да шәп аранжировщикларыбызның берсе. Саша кырына киттек беренче фонограммаларыбызны эшләргә. Шуннан башланды иҗади безнең менә элемтә дип әйтимме, иҗади тормыш. Ондагы концертлар, гомумән яңадан да менә әлеге көндә дә Марат үзенең концертларына да мине гел чакырып тора ул. Алар бит инде бик тыгыз эшлиләр эстрада өлкәсендә. Мин инде театрга да бүленәм, эстрадага да бүленәм. Әмма шуларда алар мине театрдан тартып алып, әйдәле Дамира концертка барып килик дип алып чыгып китәләр. Шулай иҗади дуслар чөнки без бер чыргылар, шуңа бик якынбыз бер-беребезгә. Инде ничә еллар буе иҗат итә, апа, абый кебек менә туганлашып беткәнбез инде. Шуңа аларны чакырмыйча булмый иде. Зәмирәгә инде килгәндә, әлбәттә, ул бит минем якташым гына түгел, ул минем туганым да. Гомумән без аның белән һәр көн булмаса да 2 көнгә бер сөйләшеп торабыз, әле концерт булмаганда да. Инде бу концертны эшләгәндә без һәр вакытта да элемтәдә көн саен, сәгать саен, минут саен, секунд саен сөйләшеп кенә тордык инде. Күләмдә менә сиңа 2 шәһәр арасында бер концерт эшләнә, и бүгенге мөмкинчелекләрнең менә шушы безгә җай булуы бик яхшы. Таңнарда гармон уйнадың. Тирә-як тынып калды. Гармон моңына кушылып, гөлләрдән чыклар тамды. Гөлләрдән чыклар тамдылар, әйтерсең, күз яшьләре. Ишетелеп куйды шул чак әнкәңнең эндәшкәне. Без кичкенәдән бергә үскән балалар, бер авылда, бер инештә, йөгереп, бер тауларда җиләк җыеп, бер мәктәптә укып, класслар белән ярышып, кайдар үпкәләшеп, кайдар дуслашып, кайдар көлешеп, бергә үскән балалар инде без. Аннар мәктәпне бетергәч инде төрле якка таралды, Уфага, мин Казанга, ләкин менә кайсыдыр мизгелдә без бит әле туганнар да, Дамираның бар үз аралаша торган дуслар без инде. Минем инде үз яшьтә Дамира мине 3 яшькә зуррак, алар бит үз классташлары белән дус, мин үз классташларым белән дус дигәндәй. Аннар мин күбрәк Яркәйдә укыгач, Яркәйдә минем инде күбрәк аралаша торган дусларым шунда иде. Һәм бер мизгелдә Уфага китеп кияүгә чыгып, мин дә кияүгә чыгып барыр тугач, без ничектер белмим мин кайсы мизгелдә без аның белән тагы да якынрак аралаша башлаганбыздыр. Без мөгаен икебез дә бер дәрәҗәгә үскәнбездер. Ул вакытта Дамира зуррак, мин балачага булганмындыр инде. Һәм менә шул бер мизгелдә без икебез дә бер дәрәҗәгә үсеп җитешкәч, бер-беребезнең телебезне, бер-беребезнең фикерләребезне аңлый башлагач, без аның белән бик тыгыз элемтәдә яши башладык. Дамира ул шундый кеше менә шикәйтим инде. Фальштер, өстәнлекне яратмый, мин үзем дә яратмыйм андый йөрне. Шуңа күрә инде без бергәләшеп тырыштык, мия кылса, нәтиҗәсе тамашачыга ошагандыр дип уйлыйм.
Белүгүчә бит инде Дамира, син Татар дәүләт нур театрының актрисасы, алыштыргысыз актрисасы һәм җырчы. Әйт әле, менә кайсы роль сиңа менә күңелеңә иң якын булганы һәм кайсысы иң күңелеңдә авырлыклар калдырган? Бер бик тә яратып уйнаган образны әйтми кала алмыйм. Хайвакытның туй алдыннан спектаклендә шул тиклем көтелмәгән роль бирелде миңа, йолдыз образы. Башта курыктым. Шуннан соң бит инде гомумән ул һәрбер актрисаның шулай була торгандыр. Истерика, мин бу рольне ничек каршы чыгарам? Бу минем табигатыма гомумән туры килми. Каян мин аны үземдә чыгып чыгарам дип шундай истерика булып ала инде башта. Аннан соң эш башлана. Эш башлаганда менә табыла, бу ягы килеп чыга, бу ягы килеп чыга, шуннан ошый башлый, шуннан ярата башлыйсың шул образыңны. Һәм бүгенге көндә чынлап та минем табигатыма бик туры килмәгән образларның берсе йолдыз, минем өчен бик яратып уйнала торган образ. Шуңа үзебезнең режиссерыбыз Байрас Надымовичка мин һәр вакыт шушы спектакль уйнаганда рәхмәтле булып уйныйм, чөнки каян күргәндер ул миндә андый холык, ничек дип әйтим, кеше холкының шундый нечкәлекләрен ничек курыкмыйча ул аны миңа биргәндер, мин белмим. Димәк, чын режиссер ул һәр вакытта да кешенең эчке дөньясын күрә ала. Менә шулай аңа бик зур рәхмәтлемен. Гомумән мин театрга бик рәхмәтлемен. Театр дөньясына килгәндә, Дамира, менә коллективта сезнең анда нинди мөнәсәбәтләр? Сез бер-берегезне куәтләп, бер-берегезне мактап, илһамландырып эш итәсезме? Әллә инде киресенчә тәнкыйтьләп, көнләшү хисләре дә бармы сезнең хезмәттәшләрегез арасында? Безнең театрны мин инде гел мактыйм. Теге әлбәттә бит инде театр дөньясында анда сезнең сүз, анда сезнең менә шундый ничектер кырын карашлар, бер-берегезгә елмаясыз, арттан сөйлисез дигән ниндидер бер сүзләр йөри халык арасында гомумән бит. Әмма ләкин мин беркайчан да аны кабул итмим, чөнки безнең театрда шул тиклем ничектер таза атмосфера. Беркайчан да безнең кызларның ничектер кайдадыр ләштит сатып кемнедер чәйнәп утырганын минем ишеткәнем дә юк, чөнки һәрбер кеше үз эше белән мәшгуль. Эш кешесенең сүз сөйләргә вакыты да юк. Шуңа күрә бездә бик тә миңа ошый, беркайчан да мин әйтә алмас идем, бу сүзләр белән бер дә килешмим. Аллага шөкер. Шундый тату, матур яшәп ятабыз, күзләр генә тимәсен. Гомумән син актриса һәм җырчы булмасаң, кайсы өлкәдә үзеңне эшлим дип күз алдына китерәсең? Әгәр дә мин актриса да, җырчы да булмаган булсам, мин балалар бакчасында тәрбияче булыр идем. Яисә, дип әйтәм инде. Яисә, мин дельфинариядә тренер булып эшләрем. Тренер дип аталам ул. Чөнки шул менә дельфиннарның ниндидер үзенчәлекләре бар. Алар үзләренә шул тиклем тарталар. Һәр вакыт аларның чыгышларын караганда да минем күзләремә яшь килә һәм шунда булыр идем мин дигән уй була. Сәхнәдә булмасам мин шушында дельфиннар арасында булыр идем, яисә балалар бакчасында тәрбияче булыр идем. Гомумән, бәләкәй чагымда менә син кем булырга телисең дип сорыйлар бит. Беренче классларда, икенче классларда мин инде һәр вакыт хыяллана торган идем, укытучы булам һәм начальник классларның укытучылары булачакмын дип хыяллана торган идем. Чөнки мин ул вакытта мин артист булачакмын һәм була алачакмын дигән ниндидер ышаныч юк иде. Ул авыл баласында шул тиклем гади генә бала, менә телевизордан караган апалар кебек мин булырмын кебек түгел иде. Укытучы булып була дип уйлый идем инде. Шуңа күрә мин 5-легә генә укырга тиешмен. Бу ел минем 4-лем чыкса, мине укытучы булырга алмаячаклар дип курка торган идем. Дамира, син үзеңнең кайсы җырыңны хит җыры дип саныйсың? Һәм ул җырның иштәлеге, я булмаса тарихы синең тормышыңа кагылышлымы? Мин эзләдем даладан, син эзләдең каладан, кайда син, бәгърем син, таба алмадым мин. Мин эзләдем даладан, син эзләдең каладан, кайда син, бәгърем син, таба алмадым мин. Шушы җыр ул безне тамашачыга алып чыккан җыр булды. Ул әле көтмәгәндә дип әйтсәм дә ялгыш булмас, чөнки без беренче альбомны эшләгәндә башкарак җырга ниндидер бер басым ясаган идек, менә бу җыр хит булырга тиеш дигән уйда булган идек. Әмма ләкин менә альбом чыкты, шуннан соң клип эшләдек тә, халык
бу җырны үзенә тартып алды да, инде менә ничә еллар бүгенге көнгә исә дип әйтсәм дә, инде бу җыр безнең белән бергә янәшә бара. Әлеге көндә булса аны яратып тыңлыйлар. Инде ул без җырлай башлаганда, ул клип чыккан вакыттагы бәләки кызлар мине күреп косичкалар үреп, йөреп, сикереп мин эзләдем даладан дип җырлап йөргән бәләки генә кызчыклар бүгенге көндә зур кызлар булып үстеләр хәзер. Аларның балалары җырлый инде хәзер бу җырны. Шуңа күрә чынлап та репертуарымда бу җыр иң хитларының хитыдыр дип әйтәсем килә. Шулай ук Зифа апаның Тормыш гөл җыры һәр вакытта да безнең концертларыбызда сорап ала торган җырларның берсе. Килсен сөю яшьләр арасында. Бүген тагын төшкә кердең әнекәй, чиләгеңә сөтләр саласың. Балачактан ихлас күзләр белән килә сиңа кабат багасы. Дамира, әгәр дә сиңа кинода төшәргә тәкъдим итсәләр, син ничек кабул итәрсең? Музыкаль фильмнар төшердек, җырлар белән. Кинолар белән ничектер бәлки юлларыбыз гына очрашмагандыр. Әлбәттә инде һәр артист әгәр дә миңа тәкъдим итсәләр, мин вакытым булса, мөмкинчелегем була икән, мин һичшиксез аңа ризалашырмын дип уйлыйм. Күптән түгел генә бер фильмны тәрҗемәләштереп, дубльләштердек һәм шунда эшләгәндә миңа бик тә кызык булды. Мавыктыргыч булды, бик тә ошады. Шуңа күрә андый эшләр дә күңелгә хуш икәнен мин аңладым. Балаларыңны син театр сәхнәләрендә актер я булмаса актриса итеп күзаллана китерәсеңме? Теләр идең аларның шушы юлдан китүләрен? Мин инде аларның бу юлдан яисә бу юлдан китүен теләр идем дип уйлый алмыйм. Чөнки алар үсә-үсә үзләре үз юлларын табырлар. Шунысын гына телим, менә шушы сайлап алган юлларында алар үзләрен тапсалар, мин бәхетле булырмын. Алар менә минем бу дөрес юлым, шушы юлда мин бәхетле дип уйлый алалар икән, мин шул вакытта бәхетле булачакмын. Инде әлбәттә артист кеше үзенең баласына артист бул дип бик әйтеп бармый. Чөнки һәрбер эштә үзенең авырлыклары бар. Һәр ата-ана үзенең баласына яхшыракны тели. Кем белә? Анда бәлки әйтәләр бит, без булмаган җирдә яхшы диләр, бит. Шуңа күрә кайда гына булсалар да аларның күңеленә ул юл хуш икән, мин шуның белән риза булачакмын. Дамира, син кешеләргә рухи азык өләшүче. Театр сәхнәләрендә син рольләрен аша тамашачыга җылылык, тәрбия бүләк итәсең. Сәхнәдә, концертларда җырларың аша, үзең син рухи канәгатьлекне каян аласың? Бик күп нәрсәдән алам. Әлбәттә, менә беренче шушы тамашачы белән артист арасындагы мөнәсәбәтләр турында әйткәч инде, мин инде шуны ук әйтергә тиешмен. Мин күпме үзем бирәм икән, шул тиклем тамашачыдан да алам. Гомумән артистка һәр вакытта шушлай тамашачы белән очрашып тору мөһим. Әлбәттә, менә мин авылга кайтам. Авылга кайтам да үзебезнең шушы матур тауларыбызга чыгып басып карап торам да, шул тиклем матур табигать кочагында урнашкан безнең Торачы авылы, Илеш районының. Туган ягыма кайтканда юана минем күңел, кайтам әле кайтам анда йөгереп кайтам бүген. Туган ягыма кайтканда юана минем күңел, кайтам әле кайтам анда йөгереп кайтам бүген. Туган ягыма кайтканда юана минем күңел, кайтам әле кайтам анда йөгереп кайтам бүген. Әлбәттә, рухи азык ул минем гаиләмдә, балаларымда, кызымда, улымда, тормыш иптәшем Айратымда. Һәр вакыт аннан рухи азык ала. Гомумән хатын-кызга гаилә бик мөһим. Һәм шулай ук үземнең туганнарымнан, дусларымнан, очрашулардан, күрешүләрдән, менә шулай сөйләшүләрдән бик күп шушы матурлыктан, нәфислектән рухи азык алып яшибез инде.
таңда бөлештім мен сөйі сүрелерімні талғын ғына ескен жел белен. Жилер ақыры сиңа жеткіргендір ақыры сағышларым қайтты жыр белен. Сүйкен ақыры жилер менің мәселелерімні соқмақларда сары япыра. Қиялымда хаман көрішулер күтім сағышлар таралсын кезері. Дамира, менә син ир һәм кыз баланың анасы буларак нинди киңәшләр бирер идең? Кыз бала әнисен күреп үсә, әтисен күреп үсә. Шул әтисенә карап, әтисен яратып, үзенә сөйгән яр сайлый диләр, әйме. Малай бит инде шулай ук. Күп менә карап торсаң, парларына, туйларда әйбит, егет үзенә, әнисенә ошаган кызны сайлый. Шуңа күрә беренче чиратта ата-аналар бит инде үз-үзеңне тәрбияләргә кирәк. Үз-үзеңне тота белергә кирәк балалар янында. Мәхәббәттә үстерергә кирәк, әлбәттә. Гаиләдә мәхәббәт булганда бәхетле балалар үсәләр. Алар икенче балалар. Карап торсаң да, алар тормышка нык басып торган балалар булар. Аларның күзләрендә нур була бит инде. Бәхетле бала. Шуңа беренчедән мәхәббәт, сөю аларга бик күп бирергә кирәк. Чөнки тормышта яңадан син шушы мәхәббәтне кешеләргә тапшырырга, үзеңнең тормыш иптәшеңә тапшырырга, яисә хатыныңа, иреңә бит. Балаларыңа шушы мәхәббәт ул бала чактан җыелып киләдер димен мин. Мин җырчы да, актриса да и фортепиано да уйнарга телим. Син әле музыкаль мәктәптә укыйсың. Сезнең өчен нинди әни ул? Добрая, очень ласковая, всегда нас очень любит, обнимает, утром не встает, делает прическу, кормит меня вкусно. Очень хорошо. Син үзеңне балачакта ничек итеп хәтерлисең? Шаян кыз итепме? Әллә инде тыныч? Шаян. Син хыялланырга яратасыңмы һәм нәрсә турында хыялланасың? Юк, хыялланмыйм. Хыялланып йөрергә вакыт та юк, дөресен генә әйткәндә. Әлбәттә хыяллар бар алар. Әмма ләкин мин шулай булса икән дип утырып хыяллана алганым юк. Азакы 1-2 атнада иң сөендергән вакыйга. Сөендергән куанычлы вакыйга бүгенге концертыбыз. Сиңа бүләкләрне кабул итүме, әллә бүләк итүне генә ошыймы? Бүләкләргә килгәндә мин бүләкләрне бирергә күбрәк яратамдыр. Чөнки алганда ничектер, нигә мәшәкатьләндең инде дип менә кабул ителә күңелдән. Әмма ләкин һәр вакытта да рәхмәтлемен, чөнки кеше бит ул ихлас алып килә бүләкне. Шуңа күрә ихлас кабул итергә дә яратам димәк. Синең күңелеңә өйдә янып утырган камина тавышымы, әллә инде урмандагы кошлар сайраган тавыш якынракмы? Әлбәттә урмандагы кошлар тавышыныграк ошый. Йолдызнамәгә ышанасыңмы? Аз гына ышанам. Чөнки аның нигезендә, төбендә чынлап та мин үземә шәхсән күп дөрес әйберләрне кабул итеп алам. Чынлап та бар дип уйлыйм. Сез үзегезне җинак кеше дип саныйсызмы? Юк. Спорт белән шөгыльләнәсезме? Вакыт кына җиткереп булмый, әмма ләкин бик яратам, электән үк. Мәхәббәткә ышанасызмы һәм ни өчен? Ышанам, бар мәхәббәт, чынлап бар. Биергә яратасызмы һәм нинди биюләр? Гомумән биергә бик яратам. Төрле биюләр, халыкчан биюләрне бигрәк яратамдыр, чөнки мин балачактан халык биюләре белән шөгыльләндем. Үзебезнең районда Яйгыр халык биюләре ансамбле бар, шунда мин бик күп еллар биедем. Сезнең яраткан ризыгыгыз? Бәлеш. Үзегез әзерләргә яратасызмы? Бик яратам, үзебезнең халык ашларын пешерергә яратам, әллә нинди Азиядыр кебек, французскийларны бик пешермибез. Без менә үзебезнең татар, башкорт аш-суларын өйдә пешерәбез, һәм мин аларны бик яратып пешерәм. Бик яратып ашый балаларыбыз да, гаиләбез дә. Тормыш иптәшегез айратта иң хөрмәт иткән сыйфаты? Аның бик күп андый сыйфатлары, шуңа күрә дә мин аны сайлап алганмындыр инде. Беренчедән ул бик ихлас һәм ничек дип әйтим, һәр вакытта да дөресен әйтә. Аның өчен ак икән, ул ак, кара икән, кара. Ул беркайчан да акны кара дип әйтми. Ул бик реаль карый. Менә мин инде икеләнеп торган вакытта аның үзенең бер төпле фикере була һәм ул чынлап та дөрес булып килеп чыга. Шундый аның бик матур сыйфатлары бар. Күңелдән эчкә моңлы да ул, шул вакытта усал да ул.
Ул эшит телдә дә булырга мөмкин. Ләкин ул дөрес. Шушы Дамираның яңа концертына без бергәләп җыр иҗат иттек, тексин дип атала. Шушы җырның сүзләрен дә, көйләрен үзебез яздык Дамира белән. Чөнки бу җырның иштәлегендә безнең мөнәсәбәтләр шагыла. Хәзер без 20 елга якын бергәбез. Аллага шөкер, тормышта тик яхшы яктан гына мин аны күрәм. Шуңа күрә киләчәктә Дамирага яңа урлар телим, яңа җырлар, матур җырлар, яңа рольләр ясарга насыйп булсын. Күпме еллар синең белән янәш, кул бирешеп бергә атладык. Тормыш сынауларын бергә үттек, шатлыкларны бергә бүлештек. Тик син, гомер юлдашым, тик син, җаным җанашым. Тик син, бәгырем, гомер буе сөяр кадерле. Дамира иктә үзенчәлекле җырчы, аның шундый йомшак тембры, күңелгә ята торган. Шуның өчен ул күпләргә охшый. Әйтәләр, бальзам на душу дип, шундый ягымлы тавыш. Дамира Сәетова белән без әхирәтләр дип әйтсәм дә булай да, аны мин гомер буе белгән кебекмен. Ул шундый якты, шундый ихлас, аның белән аралашу, ул ниндидер шиксез бәхет кебек, шундый шатлык китерә торган кеше, аның иҗаты да шундый ук. Бәхетләр, шатлыклар, яңа җырлар, яңа уңышлар теләйм. Үзе көләч йөзле, үзе ярдәмчел, үзе шундый гади кеше. Ашык күңелле, ашык йөзле кеше. Һәм инде ул һәрвакыт шулай ярдәм кулы сузырга әзер. Иң яхшы сыйфаты инде ул аның ихласлыгы. Бүген тамашачы шул тиклем җыелып, күркәм килгәннәр, залларны тутырып, шуңа күрә аларга зур рәхмәтләрем. Бүген алар безнең белән бер булып утырдылар. Беренче җырларыбыздан кабул итеп алдылар. Шуңа күрә бу артист өчен зур бәхет, зур шатлык. Ул беренче чыккан, икенче, өченче җырларда әле син элемтә менә шушы тамашачы белән табырга ничектер җайлыйсың бит инде. Булырмы? Алар сине кабул итерләрме дигән ниндидер куркулар да була. Әмма ләкин бүген ул бер дә сизелмәде. Мин килеп чыктым, алар мине кабул иттеләр, ул миңа килеп җитте һәм миңа да алар алдында чыгыш ясарга бик җиңел булды. Дамира, без Туган тел телеканалы хезмәткәрләре сине шушы янәдән матур шәхсән концертны оештыруың белән котлыйбыз. Киләчәктә дә синең гаиләңә иминлек, иҗади уңышлар, илһам, көч, дәрт телибез. Бүген безнең белән шушы концертыбызда янып көеп бергә булганыгыз өчен мин сезгә зур рәхмәтлемен. Үзебезнең яратып караган тамашачыларыбызның яраткан телеканалы Туган телгә мин зур рәхмәтлемен. Һәр вакытта да безне тамашачы белән очраштырып торасыз. Сезнең безнең шушы менә эшебездә өлешегез бик зур бит бүгенге көндә. Кайсы гына районга барып кирсәң дә, кайсы гына шәһәргә барсаң да халык бик яратып Туган телне карый. Һәр чак шулай халык белән булып калыгыз. Һәр чак шулай ихлас булыгыз, безнең белән булыгыз. Һәм мин зур рәхмәтләремне белдерәм сезгә. Хөрмәтле дуслар, ямьле җәйләребезгә тагы да җылылык һәм нур өстәп, Башкортстанның атказанган артисты Дамира Сәетованың концерты күңелләребезгә тагы да рухи азык өстәде. Мин тапшыруны әзерләп алып баручы Роза Хайруллина сезнең белән киләсе чыгарышларыма тиклем сау булашам. Сау сәламәт булыгыз, үзегезне саклагыз һәм һәр вакыт күңелләрегездә матур өметләр яшәсен. Пока-пока.